الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدرلي тамашачылар. Эфирда Әлифба Qur'an уку сабаклары тапшыруы. Без гарәп графикасы белән танышуыбызны һәм гарәп телендә укырга өйрәнүебезне дәвам итәбез иншааллаһ. Ат-Табаридан риваят ителгән хадистә килә, Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: гарәп телен яратыгыз, чөнки аңа өч мөһим нәрсә бәйле. Беренчесе, ахыр заман пәйгамбәре гарәп булган. Икенчесе, Qur'an гарәп телендә ингән. Һәм өченчесе, җәннәт әһелләре гарәп телендә сөйләшәчәк. Безнең тапшыруыбыз чыгарылышлары сезгә Qur'an укучылар һәм Qur'an укырга өйрәтүчеләр исеменә якынайырга мөмкинлек бирер дип өметләнәбез. Алар турында Аллаһ Тәгаләнең Расулы саллаллаһу алейхи ва саллям булай дигән: Кыямәт көнендә Qur'an укучының әти-әнисен затлы бизәнү әйберләре белән бизәндерерләр. Ул бизәнү әйберләренең матурлыгы бу дөнья һәм анда булган бар нәрсәнең матурлыгыннан да күпкә артык булыр. Ата-ана сорар: "Эй Раббыбыз, мондый дәрәҗә безгә нәрсә өчен бирелде?" дип. Аллаһ Тәгалә аларга: "Балагызны Qur'an укырга өйрәткәнегез өчен" дип җавап бирер. Дәресләребезне без гарәп әлифбасы хәрефләрен өйрәнүдән башлаган идек. Һәр чыгарылышта сезгә гарәп әлифбасындагы берничә хәреф турында сөйләрбез. Шул рәвешле сез артык мәшәкатьләнмичә, әкренләп аларны истә калдыра алачаксыз. Әйдәгез, дәвам итик. Узган дәрестә без гарәп әлифбасының беренче 5 хәрефе белән таныштык. Алар әлиф, бә, тә, thә, җим хәрефләре иде. Шулай ук гарәп хәрефләренең сүздә урнашуына карап, аларның һәр кайсы 2дән алып 4кә кадәр язылышка ия булырга мөмкинлеген белдек. Сүз башында, сүз уртасында, сүз азагында һәм аерым язылыштыры. Моннан тыш и, у кыска сузыкларны белдереп, хәрефләр өстендә яки астында килә торган хәрәкәләр белән таныштык һәм өйрәнгән хәрефләр ярдәмендә дәрес азагында гарәпчә сүзләр укып карадык. Хәзер яңа хәрефләрне өйрәнүне дәвам итәбез. Бүгенге дәресебезнең беренче хәрефе һә. Сез аны экранда күрәсез. Ул һ авазын белдерә. Һәм җим хәрефе кебек үк языла, ләкин ноктасы гына төшеп кала. Җим хәрефе белән узган дәрестә танышкан идек. Һ авазы әйтелеш үзенчәлегенә ия. Ул бугаз авазларыннан берсе. Бугаз ислеге белән тамакның арткы чите арасында әйтелә. Һ хәрефенең классик гарәп фонетикасында артикуляция урыны васатул халq буларак билгеләнә. Ягъни бугаз уртасы. Әлеге авазның яңгырашын үзләштерер өчен иҗек эчендә әйтик. Әх, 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 һә, һә, һә. Киләсе хәреф ха. Сез аны экранда күрәсез. Ул да алдагы 2 хәреф кебек языла. Бары тик өстендәге бер нокта белән генә аерыла. Ха хәрефе 3 төрле язылышка ия. Сүз башында, сүз уртасында
һәм сүз ахырында. Күргәнегезчә, язуның мондый вариантлары ханың сүз эчендә күрше хәрефләр белән тоташуына ярдәм итә. Ха авазының әйтелеш үзенчәлеге бар. Ул да бугаз авазларыннан берсе. Аны дөрес әйтү өчен телнең арткы өлешен йомшак аңкауга тидерергә кирәк. Классик гарәп фонетикасында ха хәрефенең артикуляция урыны әднәл халq дип атала. Ягъни өске бугаз. Ижектә әйтеп карыйк. Әх, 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 ха, ха, ха. Киләсе хәреф дәл. Сез аны экранда күрәсез. Ул д авазын белдерә һәм ике төр язылышка ия. Беренче төре сүз башындагы язылышы, ә икенчесе аннан алда килгән хәреф белән тоташкандагы рәвеше. Дәл сүз уртасында яки сүз азагында торганда аңа кадәр килгән хәрефкә ялгап китү өчен дәл хәрефеннән тоташтыру сызыгы чыкканын күрәбез. Әйдәгез, ижек эчендә әйтеп карыйк. Әд, әд, дә, дә. Киләсе хәреф зәл. Ул сакау ҙ авазын белдерә. Һәм визуаль яктан дәл хәрефеннән бары тик өстендәге ныктасы белән генә аерыла. Зәл ул тел-теш авазы. Аны дөрес әйтү өчен тел өчен өске тешләрнең очына тидерергә һәм телне алгы тешләр арасыннан чыгарырга кирәк. Зә. Зә. Зәл хәрефе дә нәкъ дәл кебек ике төр язылышка ия. Сүз башында һәм сүз уртасы яки сүз азагында үзеннән алда килгән хәрефләр белән тоташкандагы төрләр. Зәл хәрефеннән ни рәвешле тоташтыру сызыгы чыкканын экранда күрә аласыз. Киләсе хәрефебез ра. Ул р авазын белдерә. Ра ике төр язылышка ия. Сүз башында һәм аннан алда килгән хәрефләр белән тоташкандагы төрләр. Киләсе хәреф зә. Ул чиста, йомшак з авазын белдерә. Һәм ра хәрефеннән бары тик өстендә ныктасы булуы белән генә аерыла. Зә хәрефенең дә ике төр язылышы бар. Сүз башында һәм үзеннән алдагы хәрефләр белән тоташкандагы төре. Әйдәгез, хәзер яңа хәрефләр кергән сүзләрне укып карыйк. Иң элек беренче хәрефкә күз салыйк, бу дәл хәрефе. Шул рәвешле ул сүз башында языла. Шуннан хәреф өстендәге хәрәкәгә карыйбыз. Бу фәтхә. Димәк, ижек дә дип укыла. Киләсе хәрефкә карыйк, бу хә. Дәл хәрефе язуда үзеннән соң килгән хәреф белән тоташмаганга күрә, хә хәрефе сүз башындагыча языла. Шуннан хәреф өстендәге хәрәкәгә карыйбыз. Бу фәтхә. Ул кыска ә авазын белдерә. Димәк, ижек хә дип укыла. Беренче сүзебезнең соңгы хәрефе ра. Ул шул рәвешле сүз азагында языла һәм үзеннән алда килгән хәреф белән тоташа. Аның өстендә дә кыска а, ә авазларын белдерә торган хәрәкә фәтхә тора. Ра хәрефе үзе калын булгач, ижектә ра
дип укыла. Сүзне тулысы белән укыйбыз. Дә, ха, ра. Дәхәра. Тагын бер мисалны карап үтик. Башта беренче хәрефкә карыйбыз. Бу ха хәрефе. Шул рәвешле ул сүз башында языла. Без аның өстендә кечкенә сызык, фәтха билгесен күрәбез. Димәк, иҗек ха дип укыла. Хәзер икенче хәрефне карыйк. Бу зәл. Ул үзеннән алдагы хәрефләргә тоташканда шулай языла. Аның астында кечкенә сызык, кәсрәне күрәбез. Ул кыска и авазын белдерә. Димәк, иҗек зи дип укыла. Һәм инде бу сүздәге соңгы хәреф ул ра. Зәл хәрефе үзеннән соң килгән хәрефкә тоташмый, шуңа күрә ра хәрефе дә бу очракта үзеннән алдагы хәрефкә тоташа алмый. Аның өстендә без фәтхәне күрәбез. Димәк, иҗек ра дип укыла. Сүзне тулысы белән укыйбыз. Ха, зи, ра. Хәзира. Әйдәгез, узган дәрестә үткән хәрефләрне дә кертеп тагын берничә сүз укыйк. Димәк, беренче хәрефне билгеләйбез. Бу джим. Сүз башында ул шулай языла. Аның өстендә фәтхәне күрәбез. Шул рәвешле хәреф джә дип укыла. Киләсе хәрефкә карыйк. Бу бә хәрефе. Бә сүз уртасында шулай языла. Күрше хәрефләр белән ике яктан да тоташа. Аның өстендә сәкен дип аталган кечкенә түгәрәк тора. Ул сузык авазның юклыгын белдерә. Һәм бу очракта кыска ә, и, у авазлары өстәлмичә тартык аваз кистереп әйтелә. Димәк, хәреф б дип укыла. Аннан алдагы хәреф белән бергә җәб дигән иҗек килеп чыга. Сүзнең соңгы хәрефе ра. Аның өстендә кыска у сузык авазын белдерә торган хәрәкә дамма тора. Димәк, иҗек ру дип укылачак. Сүзне тулысы белән укыйк. Җәб ру. Җәбру. Киләсе сүзне алабыз. Беренче хәреф бә. Аның өстендә фәтха хәрәкәсе тора. Димәк, беренче өлеш бә дип укыла. Икенче хәреф ра. Аның өстендә сәкен билгесен күрәбез. Димәк, иҗек бәр дип укыла. Сүзнең соңгы хәрефе дәл. Аның өстендә дамма тора. Димәк, бу иҗекне ду дип укыйбыз. Сүзне тулайым укыйк. Бәр ду. Бәрду. Хөрмәтле тамашачылар, бүген без гарәп әлифбасыннан үзебез өчен яңа булган 6 хәреф өйрәндек. Һәм изге Коръәни Кәримне укырга өйрәнү дигән максатыбызга тагы да якынайдык. Киләсе чыгарылышларда очрашканга кадәр. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.